Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Һәм беренче сорау шундый булыр. Иҗат юлына басарга сине нәрсә этәрде һәм якыннарың, туганнарың синең мондый адымыңа ничек карадылар? Мин барсында баштан башлыйсым килә. Миңа 6-7 яшь иде, мин хореография бүлегенә йөри башладым, биергә. Мин хәзер дә биергә яратам. Кичкенәдән үк биергә гел ярата идем инде, тик тормас идем үзем. Менә шул хореографияга йөргән чагында мин инде җырларга да ярата идем. Һәм залга килгән саен үзем белән кассета, була бит әле кассеталар. Шакмаклы. Шул кассетаны алып килеп музыкальный центрга куя идем. Һәм инде залның ортасына басып җырлый башлый идем инде. Һәм инде хореография укытучысы, бию укытучысы инде. Шуны күреп алганнан соң, апайым, сиңа бүтән класска барга кирәк бугай диде. Әйтәм, һәм инде ул миңа әйтте, вокал укытучысы үзенә укучы эзләгәнен, һәм инде үзе җитәкләп мине туры шул класска озатты дисәм дә була. Һәм шул көнне мине җырлатып карадылар даган. Ул вокал укытучысы мине алды һәм мин анда 10 елга якын укыдым. Менә шулай сәнгать мәктәбендә бетердем һәм инде аннан соң мин Әлмәт музыкаль коллеҗендә укыдым 2 ел. Һәм инде нишләптер үз проблемалары булды дип әйтәсем килә инде. Проблемсыз дөнья бармый. Мин Әлмәттән күчеп Алабугага киттем. Һәм инде Алабугада мин тагы да үземне бүтән яктан да ача башладым. Эстрада ягыннан дип әйтәсем килә. Аңынча да җырлый идем, мин халыкчан җырлыйм. Ә миндә монда хәзер мине күбрәк эстрада ягыннан да үстерәләр. Һәм не шушылайрак булды дип әйтәсем килә, минем шулай иҗатка кереп китүем. Ә миндә туганнар, әтиәне карашыннан бу минем сайлавым, шушы юлны сайлавым. Алар бер вакытта да миңа каршы килмәделәр. Һәм инде алар минем әни гел әйтә иде инде. Кызым, нинди юлны телисең, шуны сайла. Мин сиңа бер вакытта да каршы килә алмыйм, чөнки беләсезме, үзең теләмәгән профессиядә эшләү ул миңа калса ул авырдыр дип уйлыйм, чөнки үзең теләп эшләсәң бит ул бигрәк тә рәхәт бит ул. Менә мин теләп җырлыйм, һәм миңа шундый рәхәт. Вот. Һәм инде эстрадада меңләгән җырчы бар диләр. 101-нчесе булырга курыкмыйсыңмы? Юк, курыкмыйм. Миңа калса һәрбер эстрада җырчысының үзенчәлеге бардыр. Һәм мин шушы безнең татар эстрадасында үзенчәлегемне табып, тамашачының күңелен яулыйсым килә. Һәм син үзеңне популяр дип саныйсың бүгенге көндә. Популяр булу өчен нәрсә кирәк менә синеңчә? Популяр булыр өчен хитлар кирәктер инде. Һәм инде хитка хит дигәннән репертуар җыр сайлау, репертуар ягыннан бик авыр, чөнки мәгънәле матур җырларны табу үзе бер җаваплылык һәм инде аның өстендә эшләү безнең зур бурычыбыз дип уйлыйм мин артистлар ягыннан. Һәм инде шундый яхшы продуктны халыкка җиткерү, ул тагын бер кат әйтәм, ул безнең җаваплылык. Мин үзем мәгънәсез җырлар яклы түгел, чөнки алар үстермиләр һәм профессиональ яктан дөрес дип шутламыйм мин. Шуңа күрә
яхшы җырлар сайлау авыр һәм аның өстендә әйтәм бит без эшлибез. Хәзерге көндә дәген менә җырлар сайлау шундый авыр дип әйтәсем килә. Без аның иң беренче эчтәлегенә карыйбыз җырның. Әле көенә дә түгел, эчтәлегенә. Эчтәлеге аның мәгънәле шундый тирән булса, гына алып, аның өстендә эшләп, аңа аранжировкалар ясатып, әйтәм бит, бу бит зур вакыт ала. Ул бер генә айда булмаска может. Ул 2, 3, 4, 5 бер елга сузылырга может. Шуңа күрә без җырларны озак чыгармый торсак, тамашачы гафу итә күрсен. Без бөтенесен дә уйлап эшләргә тырышабыз. Һәм менә син әйтеп үттең, һәрбер артистның, һәрбер җырчының үзенең бер фишкасы булырга тиеш бит инде, әмма менә синең бөдрәш эшләрең ул синең фишкамы? Мин аны фишка дип санасаң да буладыр дип уйлыйм, тик миңа үземнең бөдрәш эшләрем ошый. Мин аны кичкенәдән үк гел ясый идем. Минем өчен нишләптер бөдрәш эшләр ул менә шундый, беләсезме, ачыклыкны күрсәтәсең. Ул менә шундый ничә гитәргә бомбасыман әйтәсем килә. Вот, һәм инде бәлкем минем фишкам бөдрәш эшләрдә генә дә түгелдер. Чөнки күп кешедән сорасак, менә 10 кешене алыйк, алар 10 кеше дә төрле җавап бирәчәк бит инде. Менә берсе әйтергә мөмкин, бөдрәш эш дип, икенчесе әйтергә кыланмышы дип, дүртенчесе әйтергә мөмкин аның йөзе матур дип. Шуңа күрә халык нәрсәгә карый инде? Бәлкем фишкададыр. Һәм шәхси мөнәсәбәтләргә кереп китсәк, гаиләме, карьерамы, син кайсысын сайлар идең, яисә икесен бергә дә алып барып буламы? Бу сорау четеркле инде бер яктан. Мин хәзер иҗат юлына чумганмын икән. Мин иҗат өстендә эшләргә тырышам. Чөнки иҗат ул көнләшә. Һәм инде ул бүлешергә яратмый. Шәхси тормышка килгәндә исә миңа 19 яшь һәм мин инде җитди мөнәсәбәтләр белән үземне кем беләндер бәйләү минем өчен кирәкмидер дип шутлыйм хәзерге көндә, чөнки мин иҗатта. Аңлашылды. Һәм син биргә дә яратам дидең. Әгәр дә менә җырчы булмасаң, биюче була алыр идеңме, яисә нинди һөнәрне сайлар идең? Җырчы булмасам, менә андый вариантларында уйлап караганым булды минем. Мин үземне беләсем, миңа калса, тырышсаң барсы да буладыр ул. Менә мин үзем тарихны бик яратам. Һәм инде тарих белән кичкенәдән үк менә 5нче класстан тарих керә башлады. Мин шул вакыттан бирле мин аны белән кызыксынып килдем. Хәзерге көндә дә кызыксынам. Әлбәттә, һәм инде беләсезме, тарихны уку бит ул җиңелләрдән дип әйтмәс идем, чөнки күп кеше яратмый аны. Ничә әйтергә? Бик авыр, рәхәт түгел, укыйсы килми. Менә шулай итеп әйтәләр инде, тик менә тырышсаң, беләсең килсә, кызыксыну булса, бөтен әйберне дә булдырып буладыр дип шутлыйм мин. Шуңа күрә, бәлки мин җырчы булмаган булсам, мин тарихчы булыр идем. Һәм биюгә килгәндә исә, мин бию белән шактый шөгыльләндем. Бәлкем биюче дә булган булыр идем, җырчы булмасам. Шуңа күрә мин моны төгәл генә әйтә алмыйм. Тик бәлкем биюче дә, тарихчы да булыр идем. Бәлкем җырчы да булыр идем. Алар барсында. Менә минем тарих белән шөгыльләнүем, бию белән шөгыльләнүем, ул минем өчен хобби. Мин хәзердәген өйдә бием дип әйтәсем килә. Мин кайчан телим, шунда бием дип әйтсәм,
ялгышмам, чөнки беренди кибеттә йөргәндә, мәсәлән, мин беренди үземә таныш ошаган музыка ишетсәм, мин биергә дә күп сорап тормыйм дисәм ялгышмам, чөнки мин үземне беләсем, ничек хис итәм, шулай эшлим, шулай яшим дип әйтәсем килә. Шуңа күрә бәлкем әйтәм бит, тарихчы булган булар идем, бәлкем биюче булган булар идем. Синең дусларың бармы, күпме? Һәм дуслык, дус ул синең өчен кем? Дус дигәннән мин үзем мәктәптә укыганда минем классташларым бар иде инде. Классташларның да дуслары, ул әйтәм бит, класс белән генә чикләнеп калмыйсың. Конкурсларда катнашайм, анда дуслар табайм, тик беләсезме, менә мин классташларым белән аралашмыйм. Чөнки ул минем аралашасы килүдән түгел, килмәүдән түгел, менә мин мәктәптә укыганда миннән көнләшәләр иде. Конкурслардан кайткач, һәм инде бәлкем яхшы укыгангадыр да, чөнки мин мәктәпне кызыл аттестат белән тәмамладым. Аннан да көнләшкәннәрдер, конкурсларда да гел җиңеп кайта идем бит инде, әйтеп торам. Шуңа күрә минем менә классташлар белән хәзерге көндә дә бик үк аралашу бар дип әйтә алмыйм. Менә дусларга килгәндә, мин конкурсларда бик күп кешеләр белән, талантлы кешеләр белән, талантлы балалар белән таныштым, һәм инде мин алар белән хәзерге көндә дә аралашам, дистанцион булса да. Лайк кайбер чакта Казанда булганда яки аларның районында булганда күрешкәлибез инде. Менә конкретно бер дустым бар дип әйтә алмыйм, чөнки мин үзем кешегә нәрсәдер сөйләргә куркам дип әйтәсем килә инде. Мин сезгә моны ничек бар шулай әйтәм. Чөнки дус бит ул бердән бер көнне дошман булырга да мөмкин. Шуңа күрә минем уйлавымча дус булмау әйбәттер. Вот. Бу минем фикер. Мин ничек уйлыйм, шулай әйтәм, һәм минем бүгенге көндә конкретно бер дустым бар дип әйтә алмыйм. Аңлашылды. Һәм син язмышка ышанасыңмы? Менә Ышанам. Интернет аша кешеләрдә танышайм, интернет аша танышуга ничек карыйсың? Ул ышанычлымы? Гаилә коручылар да бар. Әлбәттә, әмма син ничек карыйсың моңа? Сез миңа беренче сорауны язмышка ышанасыңмы дидегез. Мин аңа беләсезме, мин күпме инандым дип әйтәсем килә, чөнки язмыш безне кешеләр белән былай гына таныштырмый икән. Менә кайсы случайны сезгә аңлатып китим икән. Менә минем Алабугага укырга керүем ул тикмәгә генә булмаган, чөнки мин анда укыган. Мин әле җырлап йөргәндә кичкенә чакта таныштым бер егет белән инде. Без аңа белән дуслар, ул миңа ярдәм итә, мин аңа да ярдәм иттем. Һәм инде менә ул случайность булгандыр дип шутламыйм, чөнки ул миңа Алабугага керергә мотивация ясады дим инде. Менә Алабугага кил, анда менә шулай, менә тегеләй, бездә шулай үстерәләр, бездә менә иҗат белән шөгыльләнәләр. Әлбәттә, мин әйтәсем килми, мин укыдым анда, мин анда ныклы белем, теоретик белем алып чыктым дип әйтәсем килә, чөнки менә хәзерге көннәрдә мин гастрольләрдә, һәм инде теория миңа ярдәм итә. Мин аны кайтам, әзерләмичә дә бирәм дип әйтәсем килә. Шуңа күрә менә ул егет белән бәлкем минем танышуым ниндидер
менә случайность түгел дип әйтәсем килә. Менә шулай Алабугага кердем, мин менә Вахапов фестивалендә катнаштым. Вахапов фестивалендә мин катнашырмын дип һич тә уйламаган идем, чөнки мин моны күп тапкырлар әйткәнем булды. Анда бит инде нинди генә тавышлар катнашмый бит инде. Минем барыбер да үземдәге булган самокритичность дигән әйбер миңа әйтә иде. Син анда катнашып җиңә алырсың микән дип сорау бирә идем үз-үземә. Һәм инде мин Алабугага кергәчтен, мине шул конкурска җибәреп, әле мин анда лауреат исеме алып, һәм инде тагы әле контрактта алу бәхетенә ирешкәчтен, бу случайность дип шутламыйм мин. Бәлкем менә шушы әйбер этәргәндә, бәлкем безнең менә шулай танышлык, таныш булмаса нәрсә булган булыр я. Бәлкем мин кирмәгән булыр идем, Әлмәтне бетереп, берәр кайда укытучы булып эшләрим. Бәлкем. Менә шуңа күрә әйтәм, менә язмыш тора. Бер вакытта тагын бер әйбер дигән булай гына булмый дип әйтәсем килә. Менә интернет танышуларына килгәндә исә мин үзем бик әнә бетермим анда әйберне. Миңа калса, кеше белән танышырга кирәктер ул үзе белән. Интернет аша түгел. Бәлкем интернет аша танышып, аннан күрешеп, шундый ни булгандыр бәлкем. Тик миңа калса, башта гашык булу өчен кешене иң беренче күрергә кирәктердер дип уйлыйм. Күзгә күз карашып ничектер анда ниндидер ушкын, ниндидер янып дөрләп китсен өчен миңа калса, кешене үзем күрергә кирәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә хәзер интернет аша танышу түгел, аралашу бит инде, ул бит инде хәзер гадәти әйбер дип әйтәсем килә. Мин менә телефонны алам дагы, минеме язышып утырырга магу инде көне буе. Бәлкем, чөнки тышка чыгып күрәтмәскә дә мөмкин кеше. Шуңа күрә танышу буенча әйтәм бит, миңа бик менә бетермим. Менә инде аралашу инде һәр гадәти әйбер. Хәзер инде телефонсыз яшәп булмый. Бөтенебездәге интернет челтәрләрендә, ВКонтактеме, WhatsAppмы, Instagram дисезме, без һәр вакыт интернет челтәрендә бит инде. Һәр сәгать саен, һәр минут саен. Шуңа күрә бу гадәти әйбер инде интернет аша аралашу. Һәм инде син бит инде эстрадада билгеле бер вакыт инде җырлыйсың, һәм шул вакыт аралыгында синең белән бәлки танышырга теләп язучылар булдымы? Берәр инде шундый очрак. Булгандыр инде. Бәлкем миңа бик үк внимание не обратил, игътибар итмәгәнмендер. Шуңа күрә булгандыр. Шуңа күрә мин белмим. Мин әйтәм бит, һәр иҗатта булгач, башка иҗаттан башка бер нәрсә дә күрмим. Иҗат дип томаланган күз. Шуңа күрә бәлкем булгандыр әйе. Һәм шулай ук Тәгән әйтә алмыйм. Төрле кешеләр бар. Кемдер мактый, кемдер тәнкыйтьли. Әйе. Начар яктан да булырга мөмкин. Менә андый кешеләргә син ничек карыйсың? Ул синең күңел кылларыңа үтеп керәме? Менә шундый борчылган моментлар булдымы, йөрәккә бәргән? Ничек уздырып җибәрәсең? Сез әйткәнчә, бар инде ул яратып әйтүче дә, тәнкыйтьләп әйтүче дә бар инде ул. Мин барсына тагын башта мин әлбәттә күңелгә якын ала идем. Андый әйбер бар иде. Мин әле язганым да хәтердә. Карагыз, миңа нәрсә язганнар. Бу бит башка сыерлык әйбер түгел. Мин мондай әйбер эшләдемме? Мин мондай әйберем булдымы дип, мин үзем бик тәген әйтергә. Хисле кеше дип әйтим инде. Миңа менә берәр нәрсә булса, моңсу булса. Минем моңсу булганда, менә минем арада
якында булган кешеләр барсы да сизеп алалар. Минем менә ул биткә чыгам ул. Әллә минем шундый атмосфера түгел, менә нәрсә ул барлыкка килә. Барьер дим инде, менә шундый. Менә инде миңа рәхәт булса, мин күңелле булсам, ул барбер тагын минем арадагы булган кешеләргә дигән бит инде алар сизәләр барсында. Шуңа күрә әйтәм бит, мин бик хисле кеше һәм аны тиз сизеп ала кеше. Бу очракта инде тәнкыйть белән яратып әйтүчеләргә, яхшы итеп әйтүчеләргә әйтәм бит, башта бар иде минем шундый игътибар итүем, нык игътибар итүем, әле укыплар утырганым бар иде. Менә хәзерге Зәлилә белән теге Зәлиләне алсак, башка бар акыл керә икән ул вакыт үтә. Бер айда кешене үзгәртеп куярга мөмкин. 2 айда инде кеше бүтән кешегә әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә әйтәм, хәзерге уйлар белән уйлаган булсам, бәлкем мин алай итеп сораштырып, аңа менә шулай итеп, алай эшләдем микән, булай эшләдем микән дип уйлап аны утырмас идем дип уйлыйм. Шуңа күрә мин аны хәзер кичерү түгел, мин аны хәзер әзрәк уйларга тырышам. Ул теге трагедия түгел бит ул. Була, уйлыйм мин бер ярты сәгать, һәм бетә. Мин укыйм аны. Һәм инде үземә анализ ясыйм. Менә халык ничек күрә икән? Яхшы. Тик барын инде анализ ясап, нәрсәдер бар үзгәртеп куеп була бит ул уйлаган уйларда. Шуңа күрә мин моңа хәзер акыл белән карыйм. Һәм көнләшүдән куркасыңмы? Мәсәлән, сиңа начарлык эшләсәләр үзеңне ничек тотар идең? Көнләшүдән куркам. Ул мин үзем көнче түгел. Мин кешедән көнләшмәм. Көнләшүне сез иҗат ягыннан әйтәсезме, яки тормыш ягыннан әйтәсезме? В общем, гомумән, Гомумән, мин кичкенә чакта карый идем телефон, например. Минем теге простой телефон иде инде, кызларда бар иде, более круче дип әйтәсем килә. Мин инде карый идем һәм не бит аның менә шундый ни бар. Бу белесме, тик уйланыла инде, вот көнләшү юк иде. Бу мәсәлән, булай иҗат ягыннан алыйк. Минем әйтәм бит, классташларым миннән көнләшә иде. Мин аны сизә идем. Безнең бик күп тапкырлар шундый случайлар булды дип әйтәсем килә. Класс җитәкчесенә хәтле барып җитә иде инде. Чөнки көнләшүләр минем белән мәктәптә аралашмыйлар иде. Әйтәм бит, шул көнләшүдер дип уйлыйм инде мин аны. Тик мин аны, беләсезме, мин аны барыбер да әйтәм бит, алар миннән көнләшсәләр дә, мин алар белән бары элемтә табарга, алар белән сөйләшергә гел маташа идем. Әмма алар уйлаганнардыр инде мине, бәлкем йолдызланып киткәндер, бәлкем менә хәзер теге конкурсларда катнашып урыннар алгач мактанып йөри инде дип уйларга мөмкиннәр. Тик минем бер вакытта дагы мактанганым булмады һәм мин мактанмыйчакмын. Мактану бик начар миңа калса. Чөнки ул бер кешегә дәген яхшы түгел. Аны ишеткән кешегә дә һәм сөйләп йөрүче кешегә дәген яхшы түгел. Һәм әйтәм бит, сорау нинди дә әле. Үзеңне ничек тотар идең? Көнләшү, әйе. Менә әйтәм бит, мин үзем көнләшмим һәм кешегә андый көнләшү хисе теләмим. Әйтәм бит, бар инде арада. Но конкуренция дигән әйбер бар, но конкуренция бу нигә кермәй.
Бар ошондой кишилер конкуренция белән көнләшүне дә бутарга мөмкиннәр. Ал бит икесе ике төрле әйбер инде. Конкуренция ул миңа калса мотивация бирәдер бер яктан эшләргә. Көнләшү инде көнләшү начар хис инде. Менә шуны әйтәм. Начар хис һәм кешеләргә көнләшергә язмасын. Менә шул. Ничек уйлыйсың, дөньяда гаделлек бармы? Гаделлек ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан эшләнәдер дип уйлыйм. Чөнки гаделлекне кеше эшли ала дип мин нишләп тырышамыйм анда ябергә. Чөнки кешеләрнең начарлары юк һәм яхшылары да юк. Һәм шуңа күрә һәрбер кеше үз выгодасы өчен яши дип әйтәсем килә. Һәм күбрәк хәзер безнең дөньяда бит инде мая хат скрай дип яшиләр бит инде. Шуңа күрә алар үзләре өчен начар. Без үзебезнең якында булган дусларны, кешеләрне күрмибез. Һәм аларга алдарга да мөмкин без. Аларны белмим. Әллә нинди случайлар була. Шуңа күрә әйтәм, гаделлекнең сүзе генә бардыр инде. Шуңа күрә барсын да Аллаһ Тәгалә күрә. Мин үзем бик тә Аллаһка ышанам. Һәм инде ул барсын да күреп, карап тора, кемнең нинди икәнен. Машалла. Хәзер бераз иҗат ягына күчик. Син татар эстрадасын күзәтәсеңме? Һәм сиңа гомумән нинди җырлар, нинди җырчылар ошый? Күңелең кайсы якка тарта? Татар эстрадасын мин башта әле Вахапов фестиваленә катнашканга кадәр шундыйсын әйтәм, мин карап та бармыйм, тыңламыйм да. Тик мин Илһам Шакировларны, Эльфия Абзаловларны тыңлыйдым. Чөнки аларның иҗаты миңа якын дип әйтәсем килә, чөнки минем укытучы, сәнгать мәктәбендә укыткан укытучым, ул миңа һәр вакыт әйтә иде. Профессиональ яктан үзеңне үстерәсең килсә, һәр вакыт бөек җырчыларны тыңла дип. Шуңа күрә әйтәм бит, хәзерге татар эстрадасын мин күзәтми идем. Менә инде аларны, легендар җырчыларны тыңлый идем. Хәзерге көндә инде менә хәзер эшли башлагач, күзәтергә туры килә. Карап барырга, кем нәрсә эшли, нинди җырлар җырлый, аларның нинди иҗаты. Аларның бит һәрберсенең үз үзенчәлеге бар. Һәм инде ул үзенчәлекне күреп, карап, халык нәрсәгә тартылганын аңлап, ана бит инде нәтиҗә ясыйсың. Һәм шуңа күрә хәзер тыңларга туры килә. Тыңлыйм, карыйм. Инде кемнәрне тыңлау турында хәзерге татар эстрадасыннан нинди җырчыны тыңлау дисезме? Чынлыкта мин берсен дә тыңламыйм аны. Чынлыкта миңа ошый Айдар Галимовның иҗаты. Гүзәл Уразованың. Һәм беткәндер. Менә шушы ике җырчы миңа ошый, булай калганнарны бик игътибар итмим, мин дә тыңлыйм, мин аларны барсын да тыңлыйм. Тик миңа иң ошаганнар инде шулар. Хәзер бит инде бар төрле юнәлешләрдә, төрле жанрларда эшләүче концертлар, шул ук әйтик,
бар классик концертлар, бар гадәти эстрада концертлары. Менә ничек уйлыйсың? Алар бит инде аерыла, шул ук Вахап концерты, фестиваль концерты, шул ук гадәти эстрада концертлары. Гадәти эстрада концертларында нәрсә генә кыланмыйлар да, ничек кенә, нинди генә формаларга кереп җырламыйлар. Күргәнең бардыр. Синеңчә татар эстрадасына менә шул эстрадага дип әйтик инде нәрсә җитми һәм плюслары, минуслары. Мен үзем төрле концертларда концертларга йөрергә яратам. Мин үзем классиканы да тыңлыйм. Һәм инде эстраданы да карыйм. Мин дә концертларга йөргәнем бар дип әйтәсем килә. Чөнки һәрбер стиль бит инде, юк, жанр. Классика белән эстраданы алсак, аның инде аермасын беләсез. Классикада ул инде классик, классический вариант, анда инде үз законнары. Эстраданың тоже үз законнары. Һәм инде аларны бер-берсен чагыштыру миңа калса бик урынлы күренми дип уйлыйм, чөнки әйтәм бит, һәрбер эстрада концертының да үз законнары, һәм инде классик концертларның да үз законнары. Шуңа күрә миңа икесе дә ошый. Тик вот менә сез әйттегез бит инде эстрадада һәрниләр генә эшләмиләр дип. Миңа калса әзрәк профессионализм җитеп бетми. Чуть-чуть. Чөнки менә профессионализм булса, бәлкем безнең эстрадада башкачарак булыр иде дип уйлыйм. Мин үзем бик үк өнә бетермим музыкаль белеме булмаган җырчыларны. Шуңа күрә эстрадада профессионализм бик үк юк дип әйтәсем килә. Миңа калса һәрбер җырчы музыкаль белемле булырга тиештер ул. Чөнки миңа калса так надо, вот надо просто. Вот инженер эшләгән, аңа бит физиканы белергә кирәк инде. Врач, ул бит инде анатомияны, биологияны, химияны белергә тиеш бит инде ул. Җырчы дагын теориясын белергә тиеш. Хәзер бездә нинди җырчылар? Вообще белемсез җырчыларны өнәмим. Шуңа күрә үзем менә көллияттә укыйм. Һәр 4нче курста. Һәм инде укыган елларымнан чыгып әйтәсем килә. Мин достаточно теория белән практиканы берләштереп, аны бергә алып барасым килде. Һәм инде мин шулай итәм дигән. Чөнки миңа калса, әйтәм бит, алай булса, нидер нәтиҗә күрә дип әйтим инде. Шуңа күрә мин бик өнә бетермим анда. Шуңа күрә безнең эстрадада профессионализм, белемлелек җитми дип уйлыйм мин. Аңлашылды. Һәм син ничек саныйсың, менә татар кызы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Тыйнаклык булырга тиештер. Дигәндә хәзер мине тыңлаучылар әйтер, миндә бик җитеп бетмидер дип ул. Чөнки сәхнәдә мине кыланалар дип тә язалар инде. Ничектер анда күп нәрсә язырга мөмкиннәр инде, тик миңа калса иң мөһиме ул тыйнаклык һәм инде әдәплелек.
Нәрсә әйтергә була инде татар кызы турында? Әйтәм бит, миңа калса, менә шушы ике сыйфат ул иң нәре булып торадыр. Мин инде үземне чын татар кызы татарча сөйләшергә татарча сөйләшә белергә тиеш. Һәм инде менә шул дип әйтәсем килә инде. Менә шушы ике сыйфат һәм татарча сөйләшә белә. Һәм инде матур итеп татарча җырлап биергә дә белергә тиештер инде ул. Менә шул. Әле мин сезгә теге сорауга менә сез миңа алданрак сорау биргәнегез бит әле. Безнең фестиваль турында. Безнең фестиваль нәрсәсе белән аерылып тора дип әйтәсем килә. Тагы шул репертуарга кайтып кала инде. Без бит инде мәгънәле, яхшы сыйфатлы җыр продукт чыгарасыбыз килә. Һәм ул узын, аның узак процесслы дип әйтәм бит инде. Һәм без шуңа стремимся андый җыр эшләргә һәм аны халыкка тәкъдим итәргә. Бәлкем безнең Вахапа фестивале шул шундый профессиональ яктан аерылып торадыр дип әйтәсем килә. Әйе, бездә җырлар узак чыгарга мөмкин, әйтәм бит, ул 1 елга да сузылырга мөмкин, тик без аны сыйфатлы итеп чыгарасыбыз килә. Иң мөһиме качество дип уйлыйм мин. Һәм сез Вахапа фестивале белән Италиягә да бардыгыз. Шул турыда да сөйләп китсәң иде. Андагы тамашачы сезне ничек каршы алды? Сез анда татарча гына җырладыгызмы? Тамашачылар нинди иде? Италиягә бару мин өчен көтелмәгән вакыйга булды дип әйтәсем килә. Миңа инде без Италиягә барабыз дигәч, мин ишамадым. Чөнки беренче тапкыр әле ничек әйтергә, Татарстаннан ары китәргә, Россиядән ары китәргә бит әле ул. Мин башта ишамадым. Әле анда әле җырлыйбыз, концерт куябыз дигәч, тем более дип әйтәсем килә. Минем анда баруым миңа шундый матур вакыт, мизгел төш сыман истә калды. Һәм инде хәзерге көндә дә менә уйлап йөргәнем бар, әйтәм, ах, Италиядә шундый матур иде, шулай иде, тегеләй иде дип. Менә ничектер бар андагы булган бөтен впечатление дип инде хисләр, алар барсы да шундый озакка калды дип әйтәсем килә. Һәм инде без анда үзебезнең фестиваль белән бардык. Һәм инде мин үземнең зур рәхмәтемне әйтәм безне Италиягә алып барып, шулай җырлатып, концертларда Италияны күрсәтеп, Римны күрсәткән өчен үземнең продюсерыма, Фатахов Рифат Ахметовичка. Һәм инде әйтәм бит, Италиядә концертта катнашу ул әле без бит алай гына да түгел, без бит бездә җырладык һәм инде итальян кешеләре дә җырлады бит инде. Миңа аларның иҗатын белү, күрү, алар белән танышу, әйтәм бит, ул үзе бер хис, үзе бер шундый рәхәт хис, аларны күреп, алар бит әле менә без җырлыйбыз. Алар безгә шулай карыйлар, менә бит безгә Татарстаннан килгәннәр, алар менә безгә кул чаптылар, шундый. Безне бик матур каршы алдылар дип әйтәсем килә. Һәм инде бездә аларны, әйтәм бит, иҗатын ишеткәчтен минем өчен ул шундый, минем өчен гомумән алганда зур вакыйга булды инде бу. Шундый, әйтәм бит, бер яктан без Италияны да күрдек, аларның иҗаты белән дә таныштык, алар безнең иҗат белән танышты, алар безнең белән танышты.
Һәм инде безнең, беләсезме, нинди шундай матур сотрудничество булды дип әйтәсем килә. Үзебезнең булган, күрсәтә алган мөмкинлекләребез белән алар белән бүлештек. Мин әйтәм бит, Италияны бит инде ул Европаны ул телевизорлардан күреп белгән белү генә түгел инде, монда барып кайткач бит инде чит ил барыбыр дагы. Анда рәхәт һәм күңелле булды безгә. Бик матур ял да иттек һәм инде концертта куйдык. Аңлашылды. Һәм инде мин синнән сораштыру үткәрмәкче булам. Бу сораштыруга тиз мөмкин кадәр уйлап тормыйча шундый җавап бирергә кирәк. Сине сынап карыйбыз хәзер. Киттек. Беренче сорау: холкың буенча син нинди? Яхшы. Юк, үзенә күрә үзенчәлекледер дип уйлыйм. Икенче сорау: нәрсә сине бәхетле итә ала? Бигрәк авыр сораулар бит, буларны бит уйламыйча булмай. Минем якыннарымның сәламәт, сау булуы мине бәхетле итә ала. Синең өчен иң зур бәхетсезлек ул нәрсә? Якыннарымны югалтсам. Нинди булырга теләр идең? Нинди булырга теләр идем? Әйтәм, уйламыйча булмый бу сорауларны. Нинди булырга теләр идем икән мин? Бәлкем үземдә нәрсәнедер үзгәртергә теләр идем, характерым ягыннан һәм инде тотышым ягыннан кайбер эшләгән хаталарымны төзәтергә теләр идем. Кайсы илдә яшәргә телисең? Америкада. Яраткан төсең нинди? Кара. Яраткан язучыларың? Булгаков, Һәм шагыйрьләрең? Есенин, Цветаева. Иң яраткан әдәби героең? Маргарита. Тормыштагы геройлардан кемне яратасың? Менә хәзерге шәхесләрдән дип әйтик. Җырчы да булырга мөмкин, сәясәтчедән дә. Кем икән ул? Итә дә алмыйм даже. Юктыр, юк. Бренди үрнәк булырлык шәхес. Үрнәк булырлык шәхес. Үземәме? Әйе. Бар, ул не обязательно же татарча. Татар тише. Евгрин. Һәм тарихтан яраткан героең? Син тарихны яратам дидең. Әйе. Александр III. Нәрсәне җенең сөйми? Минем белән чиста мөнәсәбәттә булмаулары. Әнә ничек sən аңлагансыздыр инде, ни дим. Минем белән откровенный булмаган кешеләрне җенем сөйми. Кайсы тарихи персонаж сине җирәндерә? Чиркандыра? Минотавр. Нинди сыйфатны үзеңдә булдырырга теләр идең? Түземлелек миңа керәме? Түземлек бу. Түземлелек. Хәзерге вакытта син нинди халәттә? Менә хәзерге вакытта. Мин куркам. Үзеңдә нинди кимчелек бар дип саныйсың?
Мин әйтәм бит, минем самокритичностька килсәм, миндә кимчелекләрне күп табарга мөмкин. Шуңа күрә беләсезме, мин һәрвакыт перфекционист булырга тырышам. Һәм ул минем барып чыга микән, юк микән, аны миңа калса, минем белән яшәүче кеше генә әйтә аладыр. Шуңа күрә минем кимчелекләрем күп, һәм аларны санарга вакыт кирәк. Әгәр дә төшке ашка тагын берәр урын булса, кемне чакырыр идең? Ләсә кемне әйтә аласың? Шулай. Үземнең однокурсницам чакырырым. Яраткан ризыгың һәм эшмәлегең нинди? Яраткан ризыгым. Маңа бит мактап булган ошо керек. Юк инде юк. Чынлыкта миңа шәкшәк ошый. Һәм кара тәмле чәй яратам. Лимонлы. Соңгы тапкыр кайчан җырладың? Соңгы тапкыр кайчан җырладым икән мин? Теге елны бугай. Юк. Юк. Бу елны җырладым. Студияда җыр язырту керәме? Алайса, юк, анда түгел. Мин әле клиетта җырладым. Алай булгач, теге атнада гына. Четверг көне. Дәвам ит. Мәхәббәт сине Уйландыра. һәм инде соңгы сорау, синең девизың? Яшә бер нәрсәгә карамыйча. Молодец. Рәхмәт. Җавапларым йошады. Һәм инде синең алга таба планнарың турында да ишетәсе килә. Алга таба минем планнарым иҗат белән бәйле. Сез аны инде үзегез дә аңлагансыздыр. Яңа җырлар, яңа репертуар туплау, һәм инде алар өстендә эшләү. Инде шәхси тормышка килгәндә, миңа калса, үземә дуслар табырга кирәктер дип уйлыйм мин, бәлкем. Чөнки дус түгел, дуслар күбрәк аралашырга, чөнки үзеңнең хисләреңне, булган уйларыңны алар белән бүлешсәң, ул миңа калса рәхәттер. Үзеңә бикләнү генә түгел бит инде, кешегә ачылу. Әйтәм, мин үзем кешедә откровенность яратам. Алар минем турыда нәрсә уйлыйлар, шуны әйтсеннәр. Һәм мин аны яхшы кабул итәчәкмен. Миңа нәрсәдер алдап, менә син шулай, шулай булган инде, шулай ярар инде дип әйтсәләр, син анда менә үзем турыда алдасалар, мин җимсим. Менә миңа ничек шулай әйтсәләр, мин аны уйлыйм һәм үземдә төзәтергә тырышам. Һәм инде укуны бетерергә кирәк. Коллективта менә 4нче курста бит инде. Менә теге атнада гына защита булды. Аллага шөкер биреп чыктым. Хәзер менә сезнең янда Казанда утырам. Һәм инде госэкзаменнар бар бит инде. Аларга да әзерләнергә кирәк. Һәм инде Алла бирсә бу ел уңышлы гына тәмамлап чыгармын дип уйлыйм мин. Алла буга мәдәният һәм сәнгать көллиятен. Һәм инде бүгенге планны әйтәсем килә. Безнең әле бүген кастинг булачак. БКЗда безнең Вахапы фестивале микрофонсыз концерт ясый бит инде 11 апрельдә. Һәм инде шунда катнашырга теләгән кешеләрне бүген тыңлап карашаклар. Һәм инде миңа калса безнең фестиваль өчен зур вакыйга дип әйтәсем килә, чөнки микрофонсыз концерт ул үзенчәлекле концерт бит инде. Минем әле микрофонсыз җырлаган, җырлаучылар концертын әле күргән юк иде Татарстанда. Шуңа күрә бу бик үзенчәлекле проект. Һәм инде мин дә шунда бүген үземне катнашып
сынап карарга телим. Без инде мин генә түгел, минем белән булган Гүсерин Абдуллина, Рәниз Габазов, Азат Абитов һәм инде мин. Без барыбыз да бүген үзебезне сынап карыйчакбыз. Рәхмәт. Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.